Бүгінгі күндә кешелекнең игътибары COVID-19 вирусына юнәлгән. Аннан саклану чарасы бер генә, ул вакцина ясату. Район буенча 13550дән артык кеше прививка ясаткан. Бу 40%тан артык дигән сүз. 60 яшьтән узган 2210ннан артык райондашыбыз вакцина алган. Бу хакта алдагы сюжетта сөйләрбез. Өлкән яшьтәге пациентларыбызга 60 яшьтән өлкәнрәк 3 төрле вакцина ясатырга тәкъдим итәбез. Бу безнең Спутник V, Гам-Ковид 2 компонентлы вакцина, Ипивак корона вакцинациясе 2 компонентлы һәм Спутник Лайт. Бу безнең 1 компонентлы вакцина. Ул безнең ясалашу очракта безнең пациентларыбыз шушы коронавирус шире белән авырткан пациентларга 60 яшьтән өлкәннәр аеруча яклауга мохтаҗ. Саклану чарасының иң ышанычлы юлы вакцина ясату. Пенсия яшендә булуга карамастан, алар да хәрәкәттә. Кибет, хастаханә, җәмәгать транспорты һәм башка халык күпләп җыелган урында еш булалар. Бойлар сабасында яшәүче Нәкыйп Әлмиев Спутник V вакцинасының икенче компонентын алырга килгән. Уйладым да инде. Беренче компонентны 16 октябрьдә ясатып, бүген инде менә икенче Спутник V-ның икенче компонентын ясатырга төштем. Үземнән нормаль хис итәм. Үзебезнең семьяда тоже хатыным да ясатты. Бер семьядан туганнарым тоже авылда торган, шәһәрдә торган туганнарыбыз да ясаттылар. Һәркем инде үз сәламәтлеген кайгыртырга тиештер дип уйлыйм. Алга таба да шулай шушы нене ясатырга теләгем бар. Сезгә хәзер ничә яшь һәм ширләрегез бармы хроник? Миңа 65 яшь тулды. Андый ширләр белән авыртканым юк. Үземне яхшы хис итәм. Пациентның сәламәтлек торышына карап, нинди вакцина ясатасын табиблар үзләре билгеләй. Узган ел бу ширне бик авырдан кичергән Минсәрия Пашамсиева да үз чиратын көтә. Аңа прививканы беренче тапкыр ясаячаклар. Мин инсультлы. Булса да ясатып карыйм инде. Авыртырмы дип куркасыз? Әйе. Менә якыннарыгыз, туганнар арасында, күршеләр, авылдашлар арасында ясатучылар күпме прививка? Сатышлар бөтенесе дә ясатты инде. Ничек кичерделәр? Әйбәт кичерделәр. Күршеләрем дә ясаттылар бөтенесе дә. 91 яшьлек баба ясатты. Икене ясатты инде. Авыртмадылар, температуралары да булмады. Рәхимҗан Хайруллинга 10 ноябрьдә 61 яшь тулды. Лаеклы ялда булучы ир-ат бу адымга үз фикере, сәламәтлеген саклау теләге белән бара. Менә авыртмашчы инде. Бит бөтен җирдә шулай нәрсә ишетелә бит инде. Авыртадылар диләр бөтен кеше. Шуңа күрә прививка ясатырга булдым. Танышлар арасында авыртучылар бармы? Үлеп китүчеләр? Так, юк әле. Аллага шөкер, юк. Гаиләгездә кемнәр ясатты прививканы? Бөтенебез дә. Ничек кичердегез? Әйбәт, искиткеч. Бер нәрсә сизелмәде. Район үзәк хастаханәсенең кызыл зонасы 25 кешегә исәпләнгән. Бүгенге көндә табиблар тәүлек әйләнәсе 20 авыруның сәламәтлеге сагында тора. Шуның 16-сы 60 яшьтән өлкән кешеләр. Дәваланучыларның берсе генә вакцина үткән. Бер кеше беренче компонентын алырга өлгергән. 9 кеше кислород терапиясе уза. Авылларда эшләүче фельдшерларның хезмәте дә бәяләп бетергесез. Авыруларны дәвалау өстенә алар вакциналаштыруны да үзләре алып бара. Һәр көн кирәкле дозаны алып кайту Айзат Гараев сыман җирлек башлыклары җаваплылыгында. Мишән авыл җирлегендә 60 яшьтән узган 70-кә якын кеше прививкалы. Ширне дәвалаганчы аны булдырмый калу яхшырак. Бу очракта бердән-бер ышаныч вакцинага.